Үткән атнада без сезнең белән масаю турында, үзең белән сыклану турында сөйләштек. Бүген иншалла күз тию турында сөйләшәбез. Күз тию бүгенге көндә нык кирәкле бу мәсьәләне бөтенебезгә белергә. Бөтенебезгә бу мәсьәләне яхшы иттереп белеп аңларга нык әһәмиятле. Сөйкле пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: "Аль-айнул хак". Күз тию хакыйкаттыр, шын барлыктыр. Ягъни нидер әкият түгел. Буламы, булмыймы, бәлки буламы, бәлки булмыймы түгел, шын барлык диде пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Башка хадисендә әйткән: "Минем уммәтнең күпчелек мусульманнары, ягъни күпчелек мусульманнарны күз тиюдән үләчәк". Бу бик җитди берләр җәмәгать. Ягъни без бүгенге көндә бигрәк тә, бүгенге көндә без сезнең белән шушы интернет заманасында, WhatsApp заманасында, башка төрле социаль челтәр заманасында яшәгәндә күз тию менә булай. 1-2 күз тиде. Бер вакыйга хадисләрдә килә. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям вакытында сахабалар сафар итәләр, Мәккәдән Мәдинәгә сафар итәләр. Шуларның арасында Сахил һәм Амр исемле ике сахаба була. Радиаллаху анхум аҗмаин, Аллаһ Тәала барысыннан да разый булсын. Һәм шулар туктыйлар җуынырга, бер күлдәвек янында туктыйлар да җуынырга. Сахил бик матур кеше булган, аның тәне бик матур булган дип әйтелә. Һәм җуынырга кергән вакытта Амр карады да әйтә: "Мин мондый матур арканы күргәне юк иде" ди. Мин мондый матур арканы күргәне юк иде һәм шушы мизгилдә бу Сахил авып китә ишелеп. Авып китә и тора алмый. Хәзер моны алдылар да, карыйлар нәрсә булды. Бәлки берәр нинди бүҗәк тешләде, бәлки нәрсә карыйлар, белмиләр. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям янына барып сөйлиләр. Һәм пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бөтен хәлне белешә, ничек булды, кем нәрсә әйтте, бөтенесен белешкәч, бу Амрны чакыра һәм әйтә аңа: "Нигә сез үзегезнең кардәшләрегезне үтерәсез?" ди. Син шушы матурлыкны күргән вакытта баракаллах дип әйтергә сиңа булмыйдыр имени? Ягъни син шушы матурлыкны күргән вакытта Аллаһ Тәаләнең бәрәкәтен моңа чакырсаң булмыйдыр име әллә? Баракаллах дип әйтсәң инде буладыр бит. Нигә алай эшләмәдең? Хәзер бар ди, тәһарат ал һәм шушы су белән Сахилне җуындырыгыз, шушы су белән Сахилне өстеннән сибеп куйыгыз дип. Һәм Амр радиаллаху ан барып тәһарат ала да шушы су белән Сахилне җуындыралар да һәм ул шундук басып китә. Ягъни шундук бу булган хәл. Бүгенге көндә дә җәмәгать, шуннан әйтәм, менә караганда бигрәк тә гарәпчә җыеп карадым, күз тию дигән бик күп ниләр килеп чыга, видеолар, кешеләр төшерәләр дә нәрсәдер анда. Ат чабып барамы анда, кеше шәй саламы, нәрсәдер эшли дә, һәм шуны мактыйлар да, шушы мактан вакытта ишелә дә китә. Ягъни күз тия. Менә шушы күз тию бүгенге көндә бик таралган һәм бүгенге көндә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямның шушы хадисенә әйткән сүзләренә: "Минем уммәтемнән күпчелек мусульманнар күз тиюдән үләчәкләр". Без аны уйлыйбыз, рак булды кешенең. Мәсәлән, анда башка төрле авария эләкте. Барды да авария эләкте. Ягъни без аны бер төрле күрәбез, ләкин аның төп сәбәбе күз тию. Менә шушы күз тиюне ничек аңа ләкмәскә, ничек күз тиюдән имин булырга һәм ничек аннан кутылырга әгәр дә тисә, бүген без иншалла сөйләшәбез. Беренчедән, без хәзер кешеләрне икегә бүләбез. Күз тигән кешеләр һәм күз тидерүче кешеләр. Без дә күз тидерүчеләрдән булырга мөмкинбез, шулай бит? Хадистә күрәбез, Амр исемле сахаба бер нинди дә явыз ният тотмаган, әйме? Моның аркасы ватылса иде дип әйтмәде, әйме? Ул сыкланды аның белән. Ягъни без дә сезнең белән шулай ук нәрсәдәндер сыкланырга мөмкинбез, әйме? Кара, кардәшем ничек үсеп китте, бизнес китте. Кара, моның машинасы нинди шәп. Кара, моның баласы нинди акыллы. Хәтта үзебезнең бала белән дә сыкланырга мөмкинбез. Кара, нинди минем малай, молодец, красавчик.
Біз дә шулай әйтергә мөмкинбез. Менә шушы вакытта әйткән, менә шулай әйткән вакытта безнең өстебездә җәмәгать бурыч, вазифа. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның менә шушы хадисенә таянып әйтәбез, без нәрсәдер күргән вакытта, нәрсәдер белән сокланган вакытта, кешенең әйбере белән бигрәк тә син нигә аны үтердең дип безгә әйтелмәсен өчен, без нәрсә беләндер сокланган вакытта, кемнеңдер бизнес белән, кемнеңдер машинасы белән, кемнеңдер баласы белән, кемнеңдер матурлыгы белән, кемнеңдер иманы белән, кемнеңдер намазы белән һәм башка без әйтергә тиешбез: баракаллах, субханаллах, машаллах. Без бу матурлыкны, бу яхшылыкны бәйләп куябыз Аллаһ Тәгаләгә. Әйтәбез, бу матурлыкның, бу яхшылыкның, бу бизнесның һәм башка хуҗасы һәм моны алып баручы Аллаһ дип әйттек. Шуның белән үстебездән без беренчедән үстебездән төшерәбез вазифаны, икенчедән шушы дөньяда күз тиюне азайтабыз. Чөнки әгәр дә без аны гадәткә кертсәк сезнең белән, мин, син, Сабирҗан абый, Илдар абый, бөтенебез әгәр дә без һәрбер вакытта бер-беребезгә субханаллах, баракаллах, машаллах дип әйтә башласак, шушы дөньяда безгә карап кешеләр дә шулай ук моны гадәткә кертәләр һәм шулай иттереп күз тию әзәя. Ягъни без сезнең белән өммәт буларак көч җыябыз. Ягъни без өммәт буларак көч җыйган вакытта әлбәттә күз тию азаеп бара. Бу беренче, теге як, әйме. Без күз тидермәскә тиешбез. Без күз тидеруне туктатырга тиешбез. Хәзер бу якка безгә күз тисә, беренчедән аны тидертмәсәк хәерлерәк, әйме? Тидертмәсәк хәерлерәк. Моңа безгә Якуб алейхиссалам мисал. Якуб алейхиссалам һәм аның малае Юсуф алейхиссалам тарихын беләсез, әйме? Бөтенегез беләсез. Гел җомгаларда сөйлибез. Нәрсә булды? Эй әти, мин шундый төшне күрдем. Якуб алейхиссалам нәрсә әйтә? Берүк моны агайларыңа сөйли күрмә. Берүк сөйли күрмә. Ни өчен? Хысытлык була, әйме? Хысытлык ул шул нинең күз тиюнең бер төре инде. Хысытлык күз тиюнең бер төре. Хысытлык ул көнләшү безнеңчә. Көнләшү дә ул шундый ук бер нәрсә, әйме? Бер күз тию бер төре. Көнләште дә тегенең яхшылыгы бетә. Ягъни, ләкин буларны аермасы нәрсәдә? Көнләшүнең анда явыз ният, күз тиюнең яхшы ниятта булырга мөмкин, әйме? Ничек матур, ничек яхшы дип әйткән вакытта, субханаллах дип ушман вакытта күз тияргә мөмкин. Димәк, иң беренче, иң яхшысы без үзебезнең матурлыкларыбыз белән, үзебезнең яхшылыкларыбыз белән артык мактанырга тиеш түгелбез. Масаярга тиеш түгелбез. Ул иң беренче, иң яхшысы кешеләргә азрак күрсәтергә, кешеләрнең көнләшү уянмасын, кешеләр моңа күз тидермәсеннәр дип әйтсәк, хәерле булыр. Инде үзебездә машаллах, субханаллах дип әйтергә, инде әгәр дә безне мактый башласалар, әйтергә тиешбез: субханаллах дип әйт, бу миннән түгел, Аллаһ бирде. Профилактика ясыйбыз. Кертмибез үзебезгә күз тиюне. Ләкин инде әгәр дә тиде, Сахл радиллаһу ан сахаба була турып, әйме? Сахабага тиде. Кем тидерде? Башка сахаба. Ике сахаба бер-берсенә күз тидерделәр, әйме? То есть берсе икенчесенә күз тидертте. Инде безгә дә тияргә мөмкин, намаз укысак та, хаҗга барсак та безгә дә, Алла сакласын, күз тияргә мөмкин. Тиде, нәрсә эшләргә? Инде әлхамдулиллах, сездән булмастыр, ләкин кешеләр күз тигән вакытта күрәзүче янына җигереп китәләр, әйме? Күз тиде, шушы күзне бетерәләр, һәм нәрсә эшлиләр? Кашны төзәтәм дип күзне чыгаралар. Ягъни бер кайгы иде, икенче кайгыга кирип китәләр, әйме? Шуның белән җин дә кирергә мөмкин, сихер дә кирергә мөмкин. Алла сакласын. Шуның өчен бер нинди дә күрәзүче янына барырга ярамый. Кем булса да, нәрсә әйтсәләр дә, бары тик әгәр дә ул үзен күрәзүче дип әйтми икән, һәм үзе әйтә икән: мин Аллаһның кулы,
Мин бары тик аятлар гына укыйм, бары тик Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям өйрәткән эшкерүләр белән эшкерәм дип әйтсә генә, ул чиракта инде бу эшкерүче була, әйме? Бу чын хакыйкый эшкерүче, аның янына барырга була. Ләкин тегесе янына барырга һич ярамый, тагын бер тапкыр әйтәм, кашны төзәтәм дип күзне чыгарам булып чыга. Алла сакласын. Чөнки ул теге күрәзүче нинди кеше нәрсә эшли билгеле түгел, Алла сакласын. Һәм инде иң яхшысы җәмәгать, инде әгәр дә без айттык, күз тиде кемгәдер якыныбызга, үзебезгә, инде эшкерүче янына барган вакытта шулай ук аңа караганда яхшырак, әгәр дә без үзебезнең балаларыбызны, үзебезнең малларыбызны үзебез эшкертсәк хәерлерәк. Ни өчен? Шундый мисал китерәм. Бер доктор янына барабыз да, кемдер бара бер доктор янына, әйтә, ашказан авырта, бу аңа операция ясап куя. Операциядан соң әйтә, син берүк менә сине шундый хәлгә төшерде, менә шушындый ризыкларны ашау, шулай, менә шундый проблема булды, шуңа син бу хәлгә төштең дип операция ясап моны рәтли дә, башка алай эшләмә. Бу кеше кире кайта да өенә, нәкъ шулай ук ашый башлый, яши башлый. Бу операциядан файда булдымы? Юк. Чөнки аның шул хәл яңадан кайтачак. Шуның өчен иң дөресе, әгәр дә без үзебезне эшкертсәк. Эшкерү буенча җәмәгать, ансын инде үзегез таба аласыз интернетта, төрле вариантлар бар. Иң гади. Бөтенегез менә монда 100% утыра торган кешеләр Кул-Хуаллах, Фалак, Нас сүрәләрен беләсез. Кул-Хуаллах, Фалак, Нас 3 сүрә. Шушы сүрәләрне беләсез. Иң гадие ятыр алдыннан 3 мәртәбә укыйбыз Кул-Хуаллах, 3 мәртәбә Фалак, 3 мәртәбә Нас сүрәләрен укыйбыз да, кулларыбызга өрәбез дә, һәм шушы өргән куллар белән үзебезнең балаларны эшкерәбез. Шулай ук шул сүзләр белән суны эшкертеп эшәргә була, шул эшкертелгән су белән төрле тәһарәт алырга була һәм башка. Ягъни иң гади методика 3 мәртәбә шушы Кул-Хуаллах, Фалак, Нас сүрәләрен укып, өреп үзебезне сыпырабыз шуның белән. Ягъни без үзебезне эшкерсәк, безгә яңадан теге доктор янына җигерәсе булмый. Үзебезне эшкерәбез. Ләкин җәмәгать шушы эшкергән вакытта 4 әйбергә игътибар итәргә кирәк. 4 әйбер. Беренчесе, һәр вакытта без эшкерүче янына барсак та, үзебез эшкерсәк та, аятларны укысак та, эшкерелгән су белән җуынсак та, без әйтәбез, даваны Аллаһ бирә. Бары тик Аллаһ бирә. Миңа шушы аятлар да дава бирмиләр, миңа шушы су да дава бирми, миңа бу эшкерә торган хәзрәт та дава бирми, кем бирә? Аллаһ бирә. Менә шундый ният белән булса, ул чиракта ярдәм килә. Әгәр дә андый ният булмаса, әгәр дә без әйтсәк, бу шундый фәлән хәзрәт ул кешеләрне эшкерә, давалый дип әйткән вакытта, нәрсә була? Ширк була. Без Аллаһ Тәаләнең шушы шифа бирү сыйфатын бу кешегә бирдек. Җәйсә бер суга бирдек, җәйсә тагын нәрсәгәдер, җәйсә башка әйбергә. Без әйтәбез икән, менә бу әйбер миңа шифа бирә дип әйттек, ширк булды. Яңадан кашны төзәткән вакытта күзне чыгару була бу. Шуның өчен иң беренче кагыйдә, иң зур кагыйдә ул безнең кем шифа бирә икәнлеген күз алдына тотарга. Менә бу 7 мәртәбә, 3 мәртәбә укыган вакытта, дугаларын укыган вакытта Аллаһ шифа бирүче дип, Аллаһ Тәалә, я Раббым, син миңа шуның аша шифа бирсәң идем дип әйтсәк, иншалла Аллаһ Тәалә бирәчәк. Икенчесе, безгә нинди авырлык шушы дөньяда килә, күз тиде, ширләп киттек, акчаны югалтык, башка төрле нинди безнең бу дөньяда проблемалар бар, Аллаһ Субхана ва Тәалә безгә әйтә, астагфиру билlah, "Ва ма асабакум мин мусибатин". Сезне нәрсә, нинди авырлыклар сезгә килсә, "Фабима касабат айдиякум".
сезнең кулларыгыз эшләгән аркасында. Әгәр дә кемгәдер күз тиде икән, димәк, аның ниндидер хатасы бар. Хатасыз булса иде, әгәр дә ул җиренә җиткереп намазларын укыса иде, җиренә җиткереп Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәсә иде, аңа бу мусибат, бу кайгы, хәсрәт, бу мәшәкать килмәс иде. Килде икән, димәк, проблема бездә. Проблема бездә булгач, нәрсә эшләргә кирәк? Тәүбә. Алла сакласын. Кемгәдер нәрсәдер килде, күз тиде, башка төрле, бәлки сихер тиде, бәлки башка тагын нәрсәләр килде, безнең беренче фикер бу минем кул эшләрем. Бу мин хаталы. Мин кайдадыр хаталандым. Я Раб, я Раб, я Раб, гафу ит мине. Тәүбә итәбез. Үзебезне уйлыйбыз, анализлаштырабыз, кайда минем хатам бар, намазларым дөресме, кешеләр белән аралашу дөресме, Аллаһ Тәгалә белән аралашу дөресме, һәм башка. Аллаһ Тәгалә биргән малларымда, Аллаһ Тәгалә биргән малларда мин үземне дөрес тотаммы, хәләл юллар белән аламмы, хәләл юлларга җибәрәмме, закатын чыгараммы, башка бөтенесен уйлыйбыз, һәм хатаны тапканнан соң тәүбә итәбез, истигъфар кылабыз, Аллаһ Тәгаләдән гафу үтенәбез һәм кире моңа кайтмыйбыз. Бу икенче бик мөһим әйбер күз тиюдән сакланыр өчен. Өченчесе тақвалык, җәмәгать. Тақвалык. Тақвалык. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Ва ман яттақиллаһ ядж'ал лаху махраҗа." Әгәр дә кем Аллаһтан курыкса, Аллаһ Тәгаләгә тақвалык күрсәтсә, Аллаһ Тәгалә аңа нинди булса да мәсьәләсеннән, нинди булса да мәшәкатеннән чыгыш бирә. Нәрсә ул тақвалык? Без сезнең белән аны күп мәртәбә сөйләдек монда. Бу залда күп мәртәбә сөйләдек. Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәп, Аллаһ Тәгалә тыйганнардан тыелып яшәү. Ул чиракта, әгәр дә без Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтибез икән, тыйганнан тыйлабыз икән, тақвалык күрсәтәбез икән, Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе бар. Талак сүрәсенең 2-нче аятында Аллаһ Тәгалә вәгъдә итте: "Мин сезгә чыгыш бирәм." Шуның арасында сихрдән дә, шуның арасында күз тиюдән дә Аллаһ Тәгалә чыгыш бирәчәк. 4-нче кагыйдә үзебезне эшкер алдыннан шөкер. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ла ин шакартум ла азиданнакум, әгәр дә шөкер итсәгез, мин сезгә арттырырмын. Ва ла ин кафартум, әгәр дә инкар итсәгез, фа инна азаби ла шадид, минем газабым бик каты булачак диде. Бик көчле аят, җәмәгать, бик көчле аят. Әгәр дә шөкер итсәгез, арттырып бирәм. Әгәр дә инкар итсәгез, бирмәдең дип әйтсәгез, уйласагыз, Аллаһ бирмәде дип уйласагыз, минем газабым каты булачак ди. Карагыз. Мисал, әгәр дә мәсәлән безнең бер җиребез авырта, әйме? Без әйтәбез, минем шушы җир авырта, мәсәлән, әйтәбез, әйме? Эх, минем шушы җир авырта, эх, минем шушы җир авырта, эх, минем шундый проблема, эх, былай, эх, тигеләй. Аллаһ Тәгалә биргән калган никмәтләрен син уйладыңмы? Аллаһ Тәгалә сиңа күзләр бирде, аяклар бирде, гөмер бирде, иман бирде, балалар бирде, үй бирде, машина бирде, башка әйберләрне син уйладыңмы әле аларны? Син алар өчен шөкер иттеңме? Бу шундый мисал сезгә. Кемгәдер бер кешегә бүләк итәләр, бик кыйбатлы, белмим анда, BMW индәйме? Бик кыйбатлы машинаны бүләк иттеләр, ләкин шушы машинаның арткы якта, багажникта ниндидер бер ишерек җире бар. Һәм шушы бүләк ителгән кеше килә дә бу машина янына, бүләк иткән кешегә рәхмәт әйтер урынына, әйтә: "Карале, менә монда ишерек бит. Карале, моны ничек тәрәтләргә кирәк бит. Карале, менә бу ишерек бит." Тукта, кардәш, син әле рәхмәт әйттеңме, сиңа шундый бүләк иттеләр? Зарланып утырасың. Башта рәхмәт әйт, башта рәхмәтләрен әйтеп бетер. Аннан соң карарбыз. Аннан соң гына әйтерсең, менә монда гаибе бар, менә моны рәтләргә иде, нәрсә эшлим микән? Ярдәм ит әле миңа дип әйтергә була. Ләкин беренчесе шөкер итү. Шөкер итсәк, аннан соң бөтен
мәшәкатьләрдән дава сорарга була Аллаһ Тәгаләдән, шөкер итмичә, ниндидер проблемаларыбызны, күз тиюләрне, башкаларны Аллаһ Тәгаләдән сораудан мәгънәсе әзрәк. Яни сорарга кирәк әлбәттә. Шуның өчен җәмәгатьне шушы 4 нигезгә таянып, без сезнең белән 4 нигезгә таянып, бары тик Аллаһтан гына шифа. Безгә проблема килгән вакытта мин сәбәпче булдым. Я Раббым, гафу ит менә шушы хаталар өчен. 2. Тақвалык күрсәткән вакытта. Без тақвалык күрсәтсәк, безгә беркем дә зыян китерә алмый. Һәм Аллаһ Тәгалә биргән әйберләр шөкер итсәк, аннан соң көн сайын җәмәгать, көн сайын без үзебезнең балаларны эшкәргә тиешбез. Көн сайын. Онытыла, әлбәттә, онытыла. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям көн сайын эшкәрәдер үзенең балаларын. Көн сайын үзебезне һәм якын тирәне эшкәргә тиешбез, бер авырлык күрмичә. Мәсәлән, теш чистартабыз, әйме? Беребез дә әйтмибез, каралы бер тапкыр теге атнада чистарттым инде, әйме? Нәрсәгә тагын хәзер чистартырга аны? Бер айлык чистарткан бит инде. Көн сайын чистартабыз, 2 мәртәбә чистартабыз, 3 мәртәбә чистартабыз, ул чиракта гына тешләребез исән була. Әгәр дә тешләрне даими рәвештә чистартып торсак, алар исән була, чистартмасак, мин инде 2 айлык чистарткан инде дисәң, булмый. Шуның өчен җәмәгать эшкәрү даими рәвештә булырга тиеш. Без сезнең белән күз тия торган заманасында яшибез.